Шушы көннәрдә Татарстанның Койбыш районында балалар дзюдо белән шөгыльләнә башлады. Әлеге спорт түгәрәге ачылу уңайыннан Салават күпере спорт комплексында оештырылган физик тәрбия бәйрәменнән Мөршидә Җихан репортажы. Әнә шулай җәһәт кенә йыгып салырга өйрәнү өчен шактый тир түгеп бала чактан ук шөгыльләнергә кирәк. Койбыш балалары спортның һәр төрен үз итә. Мин 4 яшьтән каратега йөрдем. Тренерның исеме булды Лайса Викторович. Без аның белән күп итеп эшләдек. Тимирханның тренеры Владислав Васильев Татарстанның карате федерациясе президенты итеп билгеләнде. Шуңа да ул яңа тренер Булат Галимов та шөгыльләнә. Әле күптән түгел генә эшли башласа да, оныкларын йөртүче әби-бабайлар да бик ошаткан үзен. Biz bugün big zor beyramga kirdik. Benim anağım asker. Bir aydan beri biz sport tügerəginə jiribіз. Oğlum yarata. İndi hər bizim idədə bütün oyunçuqlar упражнениясы. Bizim trenerimiz Bulat Almazoviç big ixtibarlı. Kiçkinə bulsa da anağım hələ 4 günə yaş. Ol уже аның türlü упражненияларга уже kirib кетүе безне бик шатландыра. Нәкъ шул балаларны шатландыру сәламәтлеген кайгырту максатыннан Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстанның дзюдо федерациясе, спорт министрлыгы һәм район хакимияте ярдәме белән төрле район һәм шәһәрләрдә дзюдоның яңа секцияләре ачыла. Районыбызда безнең спортка талантлы бик балаларыбыз бик күп. Һәм инде алар төрле спорт төрләрендә катнашалар. Безнең гаурланырлык спортчыларыбыз да бар. Төрле әйтергә кирәк, Россия күләмендә генә түгел, һәм инде дөнья күләмендә дә җиңү яулаган спортчыларыбыз бар. Әлбәттә, иртәгә үк дөнья күләмендә танылырлык чемпионнар әзер булмас, әмма тора-бара Койбыш спортчылары дзюдо буенча да югары күрсәткечләргә ирешер. Безнең үзебездә 7 төр алып барабыз безнең спорт мәктәбендә. Безнең нәтиҗәләре безнең бадминтоннан да, хоккейдан да бар, башка төрләрдән да бар, көрәштән да бар. Менә бүгенге көндә Аллага шөкер, безгә яшь тренер кайтты дзюдо буенча. Менә аларның федерациясе өлкәсе белән бергә бүгенге көндә бездә зур бәйрәм. Физик тәрбия бәйрәмендә балалар өчен минем беренче дзюдо билбавым, мәктәпкәчә дзюдо дип аталган мастер-класслар да, чемпионнар гаиләсе дип аталган команда уеннары да узды. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Койбыш районыннан.